у кеше былай итеп кроватта безнең орта коябыз, салабыз аякны былай эшләде прям. Bu нәрсәсең бу? Песим. Песей. Кушаматы бармы? Исеме ничек? Мия. Мия. Ой, шундый Мия тети. Ә нинди тукым, нинди порода бу? Йорт хайваны. Йорт хайваны. Менә сиңа мә. Кушаматы ничек? Барсик. Барсик. Ул зурмысың? Әле кичкенә 2 яшь кенә. Бу татармысың? Әйе. Исеме дә татарныкы, Кеша. Киса була, киса. Киша. Ә бәлкем Кәшәдер. Киса. Кәшә дә матур бит. Кәшә, ә сезнең өйдә нинди йорт хайваны бар, Дилия? Юк, ләкин алай йонды. Минем өйдә юк йорт хайваннары. Нишләп? Ләкин әнием әйтте сулай. Сарык нәрсә ди? Сарык бә. Ба! Әйе шулай. Ә тавыклар нәрсә ди? Кукурикук. Монысы әтәч әйтә, ә тавык? Тавык әйтә. Бак. Сарыклар бармы? Әйе. Алар нәрсә ди? Дә. Әйбәт әйтә. Сезнең өйдә йорт хайваннары бармысың? Аяз? Юк. Берәү дә юкмы? Юк. Шибеннәр дә очмый. Урамда гына аша. Өйгә кертмисезме? Юк. Ана урамда туңа бит алар. Өстәлгә менәме? Юк, урамда тора абсурда. Ремшек. Ремшек ашыймыны? Алайса бу саф татар мәчесе инде. Шулай бит? Татарча сөйләшәмесең? Әйе. Нәрсәләр ди? Мяу. Үзебезчә әйтә икән, җиңә мяу дип татарча әйтә икән. Нәрсәләр эшли инде ул? Читлектән очып чыгып киткәч. Аша утыра, аша һаман кухняда ул. Кайда ашау? Кәшә шунда. Әйе. Кәҗәләр бармы? Әйе. Алар ничек кычкыра? Безнең дә берничә тышкан бар икән. Йөриләр. Йөриләрме? Әйе. Бата инсе тушактан. Я йөргәч, барсик тоткач, йөрмиләр бит инде. Ну, койчыкта йөрер, аңлашалар. Менә нинди әйбәт җирдә яши икән сезнең тышканнар. Хәтта аларның тышканнары да прогулкага чыгып йөри. Менә бит. Кәҗәләр таудан ишли. Шива мөхсивал. Аннан соң кайталар да. Нәрсә диләр? Рәхмәт әйтәләр. Ә син аңа нинди исем бирер идең? Нинди кушамат тагыр идең? Мин бирер идем алайса кыз дигән сүз анда әллә принцессаны. Принцесса. Алар бит матур. Юшул принцесса матур. Ә принц булса? Кирәк түгел име. Принцесса кирәк, шулаймы? Әйе. Ә сездә тагын нинди йорт хайваннары бар? Сыер. Ә мине ул уйныймысың? Әйе. Нәрсәләр белән уйный? Уенчыклар белән. Синекеләр беләнме? Үзенең. Ә үзенең уенчыклары бармы ни аны? Әйе. Алар сөтне псиләр ничек эчә? Ә син? Сөт тәмле бит ул, Әйе. Нинди йорт хайваны алыр идең? Эт яры, песи яры, Этнең нинди тукымы? бобек яры. Бобик тукымлы этләр, әгәр дә була икән сездә, зинһар өчен Ибраһим белән элемтәгә керегез. Син нинди йорт хайваны алыр идең? Пиши. Пиши? Нинди тукымлы пиши? Пиши. Пиши тукымлы пиши. Була торган хәл? Сыер нәрсә бирә? Süt.
Һәм син шул сөтне, Сиге бирәм. әгәр дә сиңа рөхсәт итсәләр тагын, нинди йорт хайванын алыр идең? Эт. Этте яратасыңмы ни? Зурларнымы, кичкенәләрнеме? Кичкенәләрне. Ә тагын нинди йорт хайваннарын беләсең? Дуңгыз. Дуңгыз! Ә ул дуңгыз нәрсә ди? Ничек нинди тавыш чыгара? Ә песи нәрсәләр эшли? Рәхмәт әйтәм. Ничек итеп әйтә ул сиңа рәхмәтне? Ялый мине бармакны. Урыс әйтмешлеген так мило. Ә сиңа песине кем алып бирде? Дәвәти. Дәвәти. Ул сиңа тагын нәрсәләр алып бирә Дәвәти? Мороженыйлар, туңдырмалар. Тәмлеме? Әйе. Тавык ни эшли? Ку-ку-ку-ку-ку. Әтәш. Кикирикук. Әтиең белән әниең берәр йорт хайваны алырга мөмкинлек бирсә, син нинди йорт хайваны алыр идең? От. Менә трәмә. Нигә ат? Ул бик яхшы сикерә, йөгерә. Синең димәк атта йөрисең килә. Әйе. Ә сыер көтүендә сыерлар нишләп йөри? Шайтып йөриләрме? Әйбәт. Рәхмәт сиңа, Ямә дибия. Нәрсә булды, кәшә?